На сегодняшний день около 3 миллионов туристов уже в этом году посетили Татарстан и заработали около 12 миллиардов рублей. Но меня огорчает одно, что в этой тенденции отсутствует этнокультурный класс. Есть 7 проектов по Республике Татарстан, обозначены по районам, ждут инвесторов, но однако эти механизмы еще не работоспособны. Сегодня ведут работу, возрождая нашу культуру, традиции, обычаи и привозя людей в город Казань, столицу Татарстана. Bu Оренбург өлкәсенә, Башкортстанмы, Төмән яклармы, башка регионнармы барса бар. Монда бүген безнең арабызда диапазон бик зур булачак. Туриндустрия темасына от пляжного до космического туризма. Бүгенге көндә безнең арада космик өлкәсендә турист булып әзерләнгән бер шәхесебез бар, ул сезнең алда күрәчәк шулса. Ни өчен бу диапазонны аламмын? Чөнки киләчәктә булар белән барсы белән дә эшләргә туры киләчәк. Но безнең максатыбыз туган авылларыбызның тарихларын өйрәнеп, аның мәдәниятен өйрәнеп, шушы юнәлештә авылларыбызны саклап, шул индустрия, экотуризм, агротуризм, промышленный туризм һәм башка юнәлешләрен үстерү максаты куела. Bütün dünyada алга киткән Европа илләрендә туризм инде хәзер төп чыганакларның берсе булып тора. Менә Фәрит әфәнде дә әйтте, Төркиядә, Грециядә, Европа илләрендә туризм ул төп чыганакларның берсе булып тора. Әмма ләкин безнең татарларга ул икътисад чыганагында булмасын иде. Ул этнотуризм әле бит ул милләт дигән сүздә. Һәм милләтебезне күрсәтү мөмкинлеге булсын иде. Ягъни милләтне презентация, милли сәфәр. Әйткәнемчә, татар ни өчен әле моңа кирип китмәде? Чөнки тик торганда сәфәр кылып йөрергә безнең халкыбыз яратмый. Йөрүмсәк булса да, ул конкрет бер эш булса гына чыгып китә. Әмма ләкин татарларга да шушы дөнья киңлегендә бу өлкәнне үзләштерергә кирәк булачак. Чөнки без бик артта калган булырга мөмкинбез. Әмма ләкин без хәзер ачыкларга тиешбез. Менә монда идеологлар утыра, шушы этнотуризмның да, туризмның да, милләтнең дә идеологлар утыра. Һәр эшнең идеологиясе булырга тиеш. Ягъни безнең этнотуризмның төп идеологиясе татар милләтен дөньяга матур итеп күрсәтү һәм татар тарихы аша күрсәтү. Әмма ләкин һәр авылны һәм каланы күрсәтергә мөмкинме кешеләргә? Менә уйлап карагыз әле. Юк, әлбәттә. Һәр авылны һәм каланы, шәһәрне күрсәтү мөмкинлеге кирәк тә түгел. Иң беренче дәүләтебезнең баш калалары: Казан, Әстерхан, милли үзәкләр, Уфа, Оренбур. Ondan sonra Sibir'nin başkalası Tubıl, İsker, Sibir Handlığı'nın sonunda başkalasını ve Sibirski'deki Şart şehirliği, Uzbek kantitepçilik etken Arapça şehri, Tünyak başkalası Tatar Altın Orda'nın hem ayrım şahıslar yaşayan tübetlerini kürsətirək gerek. Yani mine bizim ulularımız eydik, Abdullah Tukay Kırlay, anda indi bara, Hadi Taktar Sırtı'dı Mardovida, anda eli yok etnoturizm degen eyber. Şuluk Orенбур'nun Musa Cahil hem de Erkmentaş'a kürsətirge bular. Mine şu ülkelerini kürsətiriydim. Ama lakin benim kibim Sibir hem Ural. Sibir hem Ural aşağı Tatarlı dünyaya taratı. Min soңғы 15-20 yılda Sibir tarihini öğrengen hem tarihçi, hem yazıcı, hem bu turda 30-40 kitap yazgan автор bularak Sibir'de nərsələrini kürsətirgə mümkün. Sibir big zor. Altay tağlarına, Ural tağlarına, hətli Qutuptan Qazaq dağlarına, hətli o Sibir teritoriyası. Hem anda Sibir tatarları yaşayın. Mine bu Sibir'de min bugünkü günde indi turistlerini alıp gelgen. Mine o kakras mine bunda çıktı. Hem etnoturizmin üzeri bulup işti başlayan bir oruna ekesim kiler. Onda bu Novosibirsk ülkesinin Kalıban rayonu Yurturu avulu. Yani bu avulda indi Sibir Tatarlarının müziği var, onların anda meçidi var, onların anda alliyeleri var, şecere boyunca çizilgen, onların anda Büyük Vatan Soğuşu'nda halak bulganlarga stili var. Mine şu işlerini başlayıp jiverişi Nabil Efendi Şahabiyev, Astaklı'daki haybi kişi oldu. İmam şu avlunun meçidinin mine bir nerse yok yerde, o şu avlunu turguzdu. Bunda hazır yürüyorlar, Novosibirsk'den de yürüyorlar, Tomsk'den de yürüyorlar, hatta Kazan'da da yürüyorlar. Birden bir Sibir'de, mine şu Tagoyski'de Luisa Hanım'ın fırsatlık eyberi var. Hem var şu Şap Tatarlarının. Hem lakin min Şap Tatarlar degende bu avul bilen yine çiftlenip kalmasıydım.
Новосибирскінің өзін көрсетірге керек, çünkü onda bұрынғы шат татарларының bұрынғы шәһәрліктері бар. Hatta қойбір кішілеріне айту бойынша көшім қандашында көмілген. Шушынды орын, çünkü соңғы соғыс Новосибирск территориясында болған, hem Томскінің да алыр едім. Hem bu Көшімхан іздері бойынша деген маршрут болсын еді бұл. Яғни Сібір татарларының тарихы мене шушы Тобольскийдан, Луиза ханым қазір көтере тұрған Искерден башлап, hem аның бітуі мене шушы Новосибирск өлкесінен Ермен елғасы бойында Көшімханның соңғы соғышы бұлар 1598 жылының 2 августында. Көшімхан іздері бойлап, Томскийдің не үшін кіртіп, çünkü Томскийде мене Ринат Зинуровичте әлегіне сөйлеген өзіда, онда уникаль татар бистесі бар. Оны элек Сибирный Афин деп берткенler. Менә шушы уникаль татар бистәсендәге архитектура, милли архитектура, хәтта Парижлардан килеп өйрәнәләр. Мин хәзер сүзне бирәм берне Татарстаннан, берне регионнан, берне Татарстаннан, берне регионнан. Берсе теоретик, берсе практик. Шуңа күрә менә безнең Төмән өлкәсеннән Фәрит әфәнде. Сибирские татары активно проявляют желание посетить Татарстан, а именно столицу, город Казань. И Болгарское городище очень сильно интересует историей, поэтому наша задача была поставлена открыть туристический маршрут по Татарстану в 2008 году. Фәрит Курманов, Төмән өлкәсе Яшбон оешмасы җитәкчесе һәм Юлдаш фирмасы, тур фирмасы директоры. Инде шушы 10 ел буена Татарстан ягына сәяхәт итеп, без инде үзебезнең юллар тотып, экскурсиялар оештырабыз. Һәм инде арасында яшьләре дә, һәм зурлары да. Татарстан белән инде бер Казан гына түгел, һәм Татарстан буенча күп кенә тарихлы. Ул да булса Алабуга шәһәрендә бик 1000 еллык үзенең тарихы белән бик бай. Анда без тукталып, аннан соң инде Биләр ягына барып, Изгеләр чишмәсе янына, һәм инде табигаты, үзенең тарихы белән безне экскурсоводлар анда таныштырып китәләр. Шулай ук аннан соң без юл тотабыз Бөек Болгар җирлегенә, чөнки 922 елда анда официаль рәвешендә безнең ислам дине кабул ителгән, һәм шуңа күрә анда Болгар җыенына да күп теләүчеләр, Себер ягыннан, Төмән өлкәсеннән күп теләүчеләр килеп, күрәселәре килеп, инде шулай итеп без 10 ел буена 1000гә якын кеше китердек. Аннан соң инде без Казанга килеп, инде Татарстанның баш каласы Казанда Кремль буенча сәяхәт итеп, экскурсиялар үтеп, андагы 2 сәгатьлек экскурсия 2 минут шикелле үтеп китә. Безнең горурлана торган мәчетебез Кул Шәриф мәчете, һәм аннан соң инде Кремльдән соң без юл тотабыз Татар бистәсенә. Татар бистәсендә инде безнең татар халкы элек вакыт ничек яшәгән, аны таныштырып, һәм инде анда 200 елдан артык бер көндә ишеге ябылмаган Мәрҗани мәчетендә. Аннан соң Мәрҗани мәчетендә намазлар укый торганнар намаз укып, һәрбер татар садакасын салып, һәм теләкләрен теләп, аннан соң юл тотабыз без туган авылым ягына. Туган авылымны ишенә кергәндә, ишек алдына инде үзеңне татар кешесе итеп тоясың. Казанның шәһәр уртасында булса да, шундый татар авыл шикелле туган авылым төзелгән. Һәм аннан каршы гына бик матур Курчаклар театры, бик матур булып бинасы. Һәм аннан соң инде 4нче көн безнең сәяхәтебез Кырлай авылына, Габдулла Тукай музее. Инде Габдулла Тукай белән бөтен татар халкы горурланып яши, һәм татар телебез анарга күбесенчә рәхмәтле булып сакланып бара дип әйтәсе килә. Һәм инде аның музеен күреп чыкканнан соң татарлар белән горурланып, рәхмәтләр укып кайтып китә безнең шушы туристларыбыз. Инде үземнең фикерем белән әйтәсем килә, безнең Себер татарлары Себер ягында бик күп күрсәтә торган җирләребез бар. Һәм инде Татарстаннан безнең шакырасыбыз килә экскурсияга теләүчеләрне, һәм безнең якларында күреп, татар авылларында ничек яши торганнар, Күчемханның Искер җыенны күреп кайтарырга, һәм Тобыл шәһәрен күреп, тарихын белеп кайтарырга һәм каршы алып озатырга без
һәр вакыт әзер. Как бы я свои проекты все, а их уже с 2006 года, наверное, более 40 можно насчитать, всегда делаю как бренд обязательно. То есть что-то должно быть очень емкое, лаконичное, зрелищное, чтобы они не просто как бы, они оставались в подсознании, чтобы они западали в душу. Поэтому, значит, вот «Алга к истокам», как бы это мой последний девиз, который хотелось бы, чтобы он как бы был у нас у татар, да, потому что, ну, к истокам как бы дальше переведут те, которые хорошо знают татарский язык, а те, которые, значит, знают на уровне разговорном, ну, вот «Алга к истокам» понятно очень хорошо русскоязычному населению, скажем так, и сразу они тоже как бы это хорошо впитывают. Ну и здесь бы хотелось сказать о чем. Во-первых, сказать о стратегии, да, если помните, если слышали, то буквально недавно совсем Владимир Владимирович Путин говорил о стратегии национальной культуры, был совет значит, при президенте, и там наконец-то были как раз в стратегию включены, да, и они скоро, я так думаю, уже будет утверждена эта стратегия, ну, в смысле скорректированная. Там как раз говорилось уже об этнотуризме, об этнодеревнях, об создании этнопарков, что нам нужна Россия не только многонациональная, но это должно быть вот живое, чтобы мы встречали туристов. Поэтому очень здорово, если в стратегии татарского мира будут как бы эти темы все, ну, как бы запараллелены, засинхронизированы, чтобы мы говорили о своем, но с точки зрения вот национальной политики России. И дальше, конечно, вот хотелось бы сказать, вот смотрите, структура территориального бренда, то есть о брендах. Все-таки надо начинать любой ваш турпроект, да, с какого-то очень мощного стратегического и концептуального бренда, который зазвучит. То есть, вот смотрите, что входит, да, у главного брендолога и самого известного как бы в мире Саймона Анхольта. Туризм, население, шестиугольник вот Анхольта, да, культура, наследие, инвестиции, миграция, внешняя и внутренняя политика, экспортируемые бренды. Это, конечно, все вроде крупно, как бы для нас, может, не сильно понятно, но вот эту книжку, да, которую я сделала, значит, это энциклопедия этнокультурных проектов, которая вышла в 2016 году по грантам, значит, и президентским, и по грантам региональным, можно в электронном виде вам как бы всем подарить, отправить, смотрите, изучайте, потому что там все это есть, более-менее понятно, как от теории уходить к практике, образцы проектов все показаны, полностью как бы под ключ, поэтому я так думаю, будет сразу легко понятно, как это делать. Сельский этнографический туризм, да, обязательно надо топонимику мест компактного проживания, то, что и Фазия Ханум говорила, да, нужно использовать, там нужны создавать эти исторические этнографические карты поселений, карты регионов, я об этом уже лет 6, наверное, если не 10 говорю, но я так думаю, что мы уже к этому пришли наконец-то, да, потому что каждое село самобытное татарское, мы вообще должны как бы эту карту рисовать, ставить, и вот мы должны видеть, здесь путь там сибирский, здесь там астраханский, здесь алтайский след и так далее. И почему, значит, в Бурятии, да, каждое практически географическое название, оно о чем-то уже говорит нам, татарам. Ну и, значит, должно всем другим говорить тоже, потому что читается очень красиво. Если Анахай это колодец матери, почему мне старый Анахой не назвать с татарского? Потому что там проживает 300 человек, компактное население. Ну, есть татарское население. Бурятия сама по себе сложная республика, ассимилированная, депрессивная. Но красоту-то им надо создавать каким-то образом. Им же надо, чтобы они теперь как бы глаза к небу поднимали. İsənməsiz dostlar, min bulam İlyas Kadar. Min Tambar şəhərdən gələn Finlandiyadan, min monda Qazanda bolğanda əvvəlki yıl Olimpiyada Grand Prix avladım. Şunun buyunca min monda kildim ki fuğa ilə praktika eşinə. O bu Tatar teli Olimpiyadası. Bir qızıq buldum onda. Ama qızğanışqa qarşı min ayında yarami kerek iləğə Olimpiyad qaşın ki mində jingişə. Şunun üçün ikinci iləğə də kerek vuran birəğə.